үземнең хезмәт юлымны сайлаганда, мин бит инде шул ак чәчәкләрдәге Гөлшәһидә образына гашыйк булып, һәм авылда торганда ук фельдшер пунктына барганда, ничек ул фельдшер апаның үлә бетә инде үзенең шәхси тормышына игътибар итмичә менә шу авыруларга бөтен гомерен биргәнен күреп үстем. Һәм бу минем өчен шәфкатьлелек, мәрхәмәтлелек менә орлыгы булгандыр дип уйлыйм. Һәм менә шушы шәфкатьлелек минем хезмәтемдәге ул минем иң беренче маягымдыр. Чөнки мин кешегә менә шәфкатьлелек эшлим икән, чөнки мин кешегә мәрхәмәтле икәнмен, чөнки мин кешегә ярдәм итә алам икән, ничек инде бу туйдыра алсын? Бу миңа киресенчә күңелемә рәхәтлек бирә. Һәм йөрәгем минем шуның белән яшидер дип уйлыйм, шуның белән тибәдер дип. Ул бу үзем сайлаган юлдан тайпылмау минемчә ул зур бәхет һәм үземнең булган хезмәтеңә хыянәт итми менә шулай дәвам итү. Әле алга таба шуның күп планнар, шуның күп яңа ысуллар тудырасы килә, һәрберсен аякка бастырасы килә. Рәвия Гаязовна, табиб булам дигән карардан бүгенге көнгә кадәр күпме вакыт узды? Күпме ел инде сез һөнәрегезгә тугры? Ак халатыма, һөнәремә 54 ел мин тугры. Киләсе елга 55 еллык юбилей елым булачак. Үкенмисезме бу профессияны сайлаган? Бер генә минутта, бер генә секундта, бер генә көндә үкенгәнем булмады. Чөнки бу минем бәхетем дигән сүз. Һөнәремә тугры булып, менә 54 ел буена ак халатым өстемдә булгач, бу минем иң зур бәхетем дип саныйм. Менә бу бүлек инде бу сезнең икенче йөгез, икенче йортыгыз шулай бит. Кай вакытта беренчесе дә була әле ул. Кай вакытта идәгесен, уңдагысын суга да алып булмый. Менә монда инде барысы да төгәл, барысы да матур булырга тиеш, барысына да без өлгерергә тиешбез. Менә шул ревматик ширләрне дәвалау үзәге ул безнең 1993 елда төзелеп, менә без инде 30 ел буена шушы Идел буе төбәкләрендә беренчеләрдән булып төзелгән шушы үзәктә эшләп киләбез. Мин сезне бүген рәхим итеп, менә шушы үзәк белән таныштырмакчы булам. Әйдәгез, рәхим итегез. Сәмсез. Рәхим итегез. Луиза ханым, менә мин таныштырмакчы булам сезне. Мине шушы ревматик ширләр үзәгенә беренче булып менә каршы алган һәм эшкә алган Рәйлә Хәйдәр кызы Камалиева белән. Бу минем өлкән шәфкать туташы һәм 93 елда без аның белән бергә менә шул Идел буе төбәкләрендә беренчеләрдән булып ревматик ширләр үзәген төзи башладык. Рәвия Гаязовна безнең ревматология үзәген 30 ел җитәкли. Рәвия Гаязовна бик тәҗрибәле, бик талантлы җитәкче. Безнең ревматология үзәгенең барлык күрсәткечләрендә буенча без иң беренче һәр елны иң беренче урында барабыз. Менә нәрсә хисабына моңа ирешү була дип уйлыйсыз? Аның кайсы сыйфатлары аркасында менә бу күрсәткечләр әйбәт? Үз эшенне яратып башкару, үз эшеңне ярату дип аңлыйм инде мин моны. Үз эшеңне яратып эшләү дип. Менә Рәвия Гаязовның үзенә генә хас ниндидер сыйфатлар, табиб буларак та, кеше буларак та, кайсыларын атар идегез? Без Рәвия Гаязовна белән бер авылдан күршеләр, бергә үстек. Рәвия Гаязовна бик таләпчән. Ул үзенә дә таләпчән, бездән дә таләп итә ул нәрсәне. Шуңа күрә бәлки аны шул таләпчәнлеге, тырышлыгы аркасында без шушы уңышларга ирешәбездер. Ул без менә бала вакытта бергә үскәндә дә бөтен әйберне без Рәвия Гаязовнадан сорыйдык. Нәрсә эшләргә, даже уйнасы булса да, нинди уенны башлап җибәрергә нәрсәдән. Ул бик Димәк, ул кечкенә вакыттан командир булган. Шундый командир булган. Без шуңа күрә инде хәзердә мин бәле бу бүлектә озак эшләмим, 8 ел гына. Мин Рәвия Гаязовны күзеннән беләм, битә белән ул килгәндә без бүген ничек торырга тиеш. Нинди кәефтә? Кәеф ничек? Шуңа күрә кечкенәдән бергә үскәнгәдер, мин аның бөтен эчке
tışkı kıyafetlerinden bil olamaydı. O neydi kişi? Әйе, менә Әйтә алам. 100% дөрес бу сүзләр. Равия Газовна, әле аңа өстәп менә миңа әйтүчеләр бар. Равия Газовна табиблар гына түгел, анда шәфкать туташлар гына түгел, пациентлар да куркып тора дип. Менә пациентлардан сорыйк әле. Чөнки алар менә Равия Газовна ничек язган, шулай итеп бөтен үзенең дәвалануын шулай гына алып бара. Ул сулга да китү юк, уңга да китү юк. Менә ничек положено шулай. Шулаймы, юкмы? Бу сүзләрдә хаклык бармы? Мен, конечно, пациент булмадым инде. Benim kız пациент булды. Biraz никем инде. Долгунан. Мындай табибни көргөн жок инде. Ул булмаган булса, әне киткән булар инде. Бу merhametli. Кай вакытта кочаклашып, кай вакытта көлүшәбез бергә кочаклашып, ул да менә безнең бүлекнең бер билгеседер инде. Без монда якын туганнар булып Шуннан бетәбез. да менә теге бик каты авыр булып елаган вакытларыгыз бармы? Бар, әлбәттә. Ә нинди вакытлар ул? Ул инде югалтугына түгел. Югалтугына түгел, әгәр чыннан да менә теге ничек итеп ярдәм итик икән дип, ул мин генә түгел, безнең гомумән бүлектә эшләүче менә шәфкать туташларыбыз да, табибларыбыз да, без кай вакытта менә шулай табиблар утыра торган бүлмәгә кергәнсәм мин сөйләшеп китәбез дә, һәрберебезнең күзләребездән мөлдерәмә яшьләр ага. Кай вакытта менә көчсезлек дип әйтмим, мин көчсезлекне аңламыйм. Без көчле булырга тиеш. Без анда җылыйбыз, анда күз яшен. Кайдыр чыгырга тиеш. Анда чыгабыз без инде авыз җырып, елмаеп, башкалар бар бит әле безнең. Башка авыруларыбыз бар. Менә шуңа күрә әлбәттә югалтуларны инде без ансын атна буе мөмкин теге күңелебез төшеп шулай борчылып йөрергә. Чөнки кеше бер генә тапкыр туа бу дөньяга, аның яшәү рәвешенә дә күп нәрсә бәйле инде. Аннан бит ширләрнең дә төрлесе була. Biz авыр кичерәбез, без дә кеше, табиблар кеше йөрәге, кеше күңеле, шуңа күрә безгә һәрберсенең менә гомерен озайтып, һәрберсенә шулай кил әле монда апа, кил. Менә бу Аскира апа безнең бик атаклы артистларыбыз, Энҗи белән Илфат Камалиевларның әнисе була инде, әбисе була инде. Җыла. Менә шулай җылыйлар да инде алар, аннары көчик җыламыйсың, син дә җылыйсың инде аларга кушылып име. Аллага шөкер, менә бу апада бит инде менә безнең бит инде ковид чиры булды. Ул вакытта бик авыр хәлдә, теге сез инде аңлыйсыз ки 3-4 дип әйтәләр, бит инде 3-4 дип. Ул вакытта бик авыр хәлдә, но менә балаларның мин уйлыйм бик күп нәрсә тора бездән генә түгел, күп тора үзенең балаларыннан, туганнарының игътибарыннан. Чөнки алга таба менә без дәваладык ди. Biz үзебезнең дәвалау ысулларын язып бирәбез, әйтеп бирәбез, аңлатып бирәбез. Алга таба инде аларны бит карарга тиеш менә балалар, оныклар. Менә шундый тәрбия булган вакытта, шундый менә ярдәм булган вакытта менә шулай озайтып була, менә гомерне дә озайтып була, яшәү рәвешендә матурлап була, име? Әйе. Bir-iki söz edeceğim. Әйтегез әле, bir-iki söz әйтегез әле, әйдә. Pek ağırladı. Buldum. Oraya bir kişilik uğraşıyla koşuladı. O yüreğinin duşanında, işicide, canına değil. Тәнне генә түгел инде. Şeksiz rahmetim. İşte olayım. Şılama evet hepsiyle digeniyim. Olmayı. Яра. Җыла ул үзе дә бит нәрсә дип әйтим. Bir sözlerim kuvveti bitirip bulmuş. Менә күңелегездә булганыгыз сезгә сәламәтлек китерсен тагында менә. Ул бит яхшы уйлар, яхшы фикер белән килә икән авыру. Яхшы фикерләр белән монда тора икән, ул үзе бер дәва.
Biz min әйтергә яратам менә кайбер кеше кояшны да кичкенә генә сары нокта итеп күрә, кайбер кеше кичкенә генә сары ноктаны да кояш итеп күрә. Менә без авыруларга бик шатланабыз. Ноктаны, сары ноктаны кояш итеп, менә зур кояш итеп күрүләрне. Yaşamasak gen bu var iminde. Rauya bulmasa. İyi alayık. Allah'a birine şükür. Diyanır sana bilem başarıya. Рәхмәт, рәхмәт. Мин генә түгел, бөтен табиблар, шәфкать туташларының барсының. Baştasın. Рәхмәт җырсын, бик зур рәхмәт. Равия Бик зур газым, рәхмәт. белгәнемчә, сезнең көнегез ул иртәнге күнегүләрдән башлана. Әлбәттә, менә әле генә чыкты безнең Аня безнең белән 10 ел инде. Киләсе елга безнең юбилей танышуыбызга, име Аня? 10 ел була танышуыбызга. Менә 4 яшьтән авырый башлаган бала, менә шулай итеп, Аллага шөкер, беләсезме, иң беренче авыруның күзләренә карарга кирәк, йөзенә карарга кирәк. Башкасы аның физик кенә теге шикләнүләр. Менә күздә шулай яшәү өмете. Елмаюлар булса, ул әле яшим, әле мин торам, әле мин менә дөньяга шаккатам дигән сүз. Шаккатырга кирәк бу дөньяның һәрбер көнендә. Әлбәттә, бүген безнең шимбә көн. Гадәттә дүшәмбедән җомгага кадәр инструктор алып бара безнең иртәнге зарядкабызны. Аның бик зур мәгънәсе бар, чөнки иртә белән иртәнге зарядкага чыкмаган авыру, димәк төнлә йокламаган, димәк аның кан басымы күтәрелеп киткән, димәк аның авыртуы көчәеп киткән, андый авыруларны барлап һәрбер палатага җөреп чыгабыз. Кем чыкмаган, димәк аның янында аерым туктыйбыз. Чыкканнар белән башлыйбыз ревматология гаиләсе. Әйдәгез иртәнге зарядкабызны селкенеп алдык, елмайдык бөтенебез дә. Улыбаемся все улыбаемся, все, без улыбки зарядку не начинаем, немножко размяли и начали шагать. Давайте. Что глубокие, руки шире, не спешите, 3-4. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая, если жив пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив пока еще гимнастика. Если вы в своей квартире, лягте на пол 3-4, выполняйте правильно движения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне, в то глубокий до изнеможения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне, в то глубокий до изнеможения. Равия газым, мин бит әле монда карагыз, мин фотография күрдем, име? Сез бит әле искиткә җырлыйсыз да, үзегез уйныйсыз да. Ул талантыгызны да күрсәтегез инде. Әйдәгез, сырыйбыз. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәләр микән? Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәләр микән? Ул да мине сагынганда, күбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандугашым, җырлап җибәрәм икән. Ул да мине сагынганда, күбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандугашым, җырлап җибәрәм икән. Рәхмәт сезгә, бик зур ак чәчәкләр безнең. Сез бит барыбызга да инде. Сезнең бит иң яраткан чәчкәләрегез дә ак чәчәкләр. Ак чәчәкләр. Каян килә ул? Ак чәчәкләр, әгәр әйтсәм, инде мәктәп елыннан ук, беренче классларга кергән вакытта ук инде ак чәчәкләр романы Габдрахман Габсәләмовның чыкканнан бирле шул ак чәчәкләргә гашыйк кыздыр инде мин. Искиткеч, тәрәс төбендә ак чәчәкләрме? Бу бәйрәм алдыннанмы? Һәр вакыт шулаймы, ничегрәк?
Луиза, безнең бәйрәм алдыннан гына түгел, һәр көнне диярлек табиблар бүлмәсендә дә, минем бүлмәдә дә шәфкать туташлары менә посты бар. Анда да һәрвакыт чәчәкләр. Әле чәчәкләрнең дә ак төстәгеләре күбрәк. Һәм без әле бүлектә палаталарда да яран гөле үстерәбез. Яран гөле бүлеге дип атыйбыз. Шуңа күрә без чәчәкләрне авыруларыбыз да бик ярата. Һәм үзебезнең табиблар, шәфкать туташлары да һәрвакыт без чәчәкләргә гашыйк кешеләр. Рәхим итегез. Рәхим итегез. Ой, исәнмесез. Чәчәкләр тында сөйләшеп кенә бетердек менә Аллаһтан. Исәнмесез. Благодарим вас за ваш труд. Второй человек после Бога не могу я продолжить. Большое спасибо. Это вы нам продлеваете жизнь, Равия Гаязовна. От всей души вас благодарим. Спасибо вам огромное, девочки. Спасибо огромное. Спасибо вам большое. Спасибо вам огромное. Спасибо вам большое. Спасибо огромное. Siz kişilerini davalıysiz, tiriltəsiz, onlara yanı tırmış bülək itəsiz. Ağrı sıxırlarga ümid tutun qabızasız. Sizin şuşa ağır işinizdə Xuday yerdən bilsin, isəndilik, sağlıq bilen hayırlı tırmışlarda yaşarga nasip etsin. Amin. Bizden aileden, harisaflardan sizge bir zor. Бик зур рәхмәт. Бөтен җылак миндә җыелган. Я очень благодарна. Бик зур рәхмәт. Вот так вот менә һәрвакыт Луиза шулай күз яшьләрсез кабул итеп булмый, чөнки аларның күңелләрендә ихлас сүзләр. Менә алар ясалма түгел, алар ихлас күңелдән әйтәләр. Шуңа күрә бу чәчәкләрне дә без кабул итәбез менә ихлас күңелдән. Сезнең барыгызга да сәламәтлек телим, гаиләгә бәхетләре һәрберегезгә дә исәнлек, саулык булсын менә барыгызга. Бик күп рәхмәт сүзләр ишетәсез бит, имесез. Шишмә башына әйләнеп кайтсак, ни өчен ревматолог буларга уйладыгыз? Ни өчен табиб аңлашыла, ни өчен ревматолог? Әле ул вакытларда менә сез әле һөнәрегезгә кирип киткәндә дә бу ширләр турында бик аз беләләр иде. Луиза, дөресен әйткән вакытта мин бит кардиоревматолог. Безнең әле ревматолог дигән мөстәкыйль шундый табиблык һөнәре юк иде. Һәм менә мин төгәл итеп әйтә алам, республика күләмендә мин беренче ревматолог, кардиоревматологтан ревматолог чыкты. Дөресен әйткән вакытта менә кардиоревматология бүлегендә эшләгәндә республика клиник хастаханәсенең ничә катта менә авырулар ята, 36 һөнәр табиблык һөнәре белән без бәйле. Менә шушы 36 табиблык һөнәре безгә теге яки бу шир юкмы, ревматик шир юкмы дип безгә җибәрәләр авыруларны консультация ясарга. Дөресен әйткәндә менә шушы республика клиник хастаханәсендә эшләгәндә, шушы авыруларны караганда шундый уй фикер туды. Нигә соң әле без менә шушы 150дән артык төрле ревматик ширләрнең үзәген төземәскә дип. Идел буе төбәкләрендә юк. Мәскәүдә бар ревматик ширләр институты. Без шунда җибәрәбез авыруларны. Әле аңлап та битермиләр табиблар менә урында да, башка өлкәдә дә. Нәрсә ул ревматик ширләр? Ул бит ревматик ширләр ревматизм сүзеннән генә алынган. Ревматизм ул күбрәк яшь балаларда, күбрәк кызларда 7 яшьтән 15 яшькә кадәр тамак бакасы яисә ангина менә вакытында яисә ангина үтеп 1-2 атнадан соң башланырга мөмкин. Шул вакытта бер буын шишеп ала, 2-3 көннән ул ялкынсыну бетә һәм авырту да китә. Икенче буын шишеп ала, өченчесенә күчә. Шуңа күрә без ревматологлар менә ревматизм буыннарны ялап кына китә, йөрәкне тешли дибез. Менә ревматизмның төп билгесе булып, ул йөрәк зәгыйфлеге, порог сердца кала. Менә митральный порог дип әйтәбез, артериальный порог дип әйтәбез, менә йөрәк зәгыйфлеге. Шуңа күрә ревматик ширләр дип менә 150 төрле шир дип әйтәм. Алар шул ширләр вакытында буыннар авырта. Шуңа күрә алар менә ошаганга күрә инде ревматизм белән ревматик ширләр дип атала. Менә шушы ревматик ширләр белән һәрбер икенче кеше җәфаланы дип әйтсәм дә була дөньяда. Без 3нче урында торабыз барлык ширләр арасында, менә теге яхшы булмаган ширләр арасында. Дөресен генә әйткән вакытта
80-нән артыгы менә шушы ревматик чирләрнең ул аутоиммун системасы бәйле. Менә без бүген дә күрдек, бүген дә үзебез шуны үз күзләребез белән күрдек. Бүлектә искиткеч менә идея кебек атмосфера хөкем сөрә. Бөтен кеше бер-берсенә якын. Шуның катлык хезмәттәшләр дә дустана мөнәсәбәттә менә моңа нәрсә хисабына ирешә алдыгыз сез? Дөресен генә Җитәкче әйткәндә, буларак. яратырга кирәк эшеңне. Менә мин тагын бер тапкыр әйтә алам, менә бу ак халатка мин гашык булганмын икән, кечкенә вакыттан ук. Менә шул халатка мин шулшы тугры булып калырга тиеш. Һәм менә шушы мәхәббәт ул менә бөтен өлкәдә сөрергә тиеш. Палатага керәм мин, ауруны кочаклыйммы мин, яисә ачуланаммы мин дөрес кабул итмәгәнне даруларны, яисә кемнеңдер менә теге өендә берәр төрле проблема чыгып, менә күңеле төшкән вакыт күңелен күтәрергә кирәк. Аның барысы өчен менә теге сиземләү кирәктер инде һәм үзеңнең эшеңне ярату. Палатларга кергәч тә бит менә дөресен генә әйткәндә теге бер ауруны икенче ауру белән салган вакытта да психолог булырга кирәк. Әйе, бу ауру тегендә ята торган 4 ауру белән менә бу 5нче ауру уртак тел таба ала. Әйе, туктале менә монысын башка палатага салыйм, әле менә монда аңа якынрак менә психология яктан дип. Хәтта анысын да уйлыйсыз. Әлбәттә, аны уйламыйча булмый, чөнки палатада алар инде бер-берсе белән шул кадәр якынайып бетәләр, бергә чәй ичеп, бергә шулай үзләренең гаилә тормышлары. Менә соңыннан инде мин алар турында башка аурудан икенчесе керә дә, менә шалтыраткан инде мен Миләүшәгә күп итеп сәлам әйтергә кушты, үзен әйбәт сизә, рәвигәзен бөтен даруларын вакытында ичеп бара, борчылмагыз, иртәнге зарядканы калдырмый дип, менә шулай дип алар килгәч әле шуны сөйләп тә куялар. Һәм нинди белгечләр белән алайса саубуллашасыз? Кайсылары менә сезнең белән эшләп китә алмый дип әйтимсез, һәм андыйлар булдымы? Беләсезме, андый очрак ул күңелгә бик авыр очрактыр инде. Без менә 30 ел дәверендә бер генә табиб киткәндер дип әйтәм. Бер генә табиб. Ул да бер ой туйдым инде дигән бер сүзе булды. Һәм минем күңелемә ул менә теге яра бик каты булды шуны да ул ничектер ауруларны бик яратып бетермәде. Ул башка өлкәгә китте. Мин аны чакырып, менә шулай сөйләшеп, сеңлем безнең ревматик чирләр белән авыручылар, алар бөтенләй икенче төрле. Алар белән яшәргә кирәк, аларның тормышы белән. Алар белән сөйләшергә кирәк. Бу башка төрле чирләргә караганда да менә күбрәк игътибар таләп итә торган чирләр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә юк, ул жәлләмәде инде аннары. Мин теге үзенә аңлаткач, син ялгыш кергәнсеңдер менә медицина өлкәсенә дип әйткәч инде ул дөрес аңлады. Без үпкәләшмәдек, ул һаманда аралаша минем белән. Мин дөресен әйткәндә тыштыңда красмындыр. Эчендә мин бик йомшак, бик җылы, алай мин теге ачуда саклый белмим, андый-мондай кемдә булса тискәре әйбер эшләгән икән, мин аны онытам. Мин аны искә төшергәндә дә, кызым, мин аны онытканмын инде дип куям мин. Шуңадыр да инде 30 ел сезнең белән бергә. Юк, мин тискәрелекне теге бик тиз онытам, яхшылыкны рәхмәт дип теге кабул итәбез без. Сез Равия Гаязовна белән ничә ел бер-берегезне беләсез, ничә ел бергә эшлисез? Без Равия Гаязовна белән бергә эшлибез 14 ел, 15 ел. Ул минем әнием белән бергә эшләделәр, алар минем әнием белән бергә эшләделәр Шамовский больницада. Аннары соңрак Старый клиника дип аталган больницада, аннары РКБ-га күчеттеләр. Аннары бу больницада без очраштык һәм бергә эшлибез. Мин аны бик яратам. Гомумән хезмәттәш буларак ничегрәк бәялисез аны? Нинди кеше ул, нинди табиб ул? Без Равия Гаязовны бик яратабыз. Равия Гаязовна ул югары тәҗрибәле табиб. Ул күпләрнең остазы. Һәм татар теленә дә ул мине өйрәтә. Беренче мәртәбә без Равия белән таныштык Казан дәүләт медицина бинасында. Ул 1980 елда булган хәл. Ул елны без укырга кердек. Безнең өчен бик шатлыклы вакыйга иде инде ул. Һәм шунда ук күренеп торадыр, Равия медицинада очраклык гына кеше түгел.
Аның айрым ничектер уку дәрте бик көчле иде. Ул яңа белем алуга бик ымтына иде. Һәм инде әлбәттә укый башлагач, ул башы белән укуга чумды. Әлбәттә инде ул бик әйбәт укыды, институтны кызыл диплом белән бетерде. Ул укудан тыш чараларда да бик актив булды, беренчеләрдән булды. Әйтик инде бездә институтта уздырылган фестивальләр, 1 май демонстрациялары, төркем белән урманга чыгуы, театрларга баруы. Һәм инде 1 курстан алып, Рәвия безнең староста булды. Институтны бетергәнче ул безнең өчен борчылып, безне кайгыртып, барлап, безнең өчен җавап бирә торган кеше иде инде ул. Сез бит әле табиб эшеннән кала, әле җәмәгать эшләрендә дә бик актив катнашасыз. Менә ветераннар оешмасы рәисе дә булып торасыз. Менә бу эшкә ничек кирип киттегез? Белесезме, ул инде яшәү рәвешедер дип аңлыйм мин. Чөнки мәктәптә укыган вакытта менә пионерлар советы дружинасының председателе, мин рәисе идем. Аннары комсорглар булдым. Аннары медицина училищесында укыган вакытта комсомол секретаре булдым. Аннан 15-нче шәһәр клиник хастаханәсенә килгәч, шәфкать туташы булып, 1-нче елны ук мине куйдылар комсомол секретаре итеп. Әле хәзер дә хәтерлим, 6 ел ярым мин комсомол секретаре булып тордым. Инде менә бер төрле эш белән табиблык, шәфкатьлелек менә теге эш белән шөгыльләнгән вакытта, ничек инде ул янында торган менә ветеран табиблар турында, шәфкать туташлары турында уйламаска. Һәм 2019 елда безнең баш табибның буйрыгы белән мин ветераннар советының рәисе булдым. Анда инде 1170 кеше безнең, яртысы аның хәзерге көндә эшли торган әле безнең 60 яшьтән узган ветераннарыбыз, медиклар, яртысы әле менә лаеклы ялда. Бу ташны инде кую безнең 2022 елда туды, шундый башлангыч дип әйтим инде. Без моны быел менә 9 май бәйрәме алдыннан урнаштырдык. Әлбәттә инде хәзер сугышта катнашкан ветераннарыбыз юк диярлек, тик тыл хезмәткәрләре менә алар 19 кеше иде 19 елда, быел инде 5 генә калды. Һәм без аларны һәр вакытта да истә, онытмыйбыз, горурланабыз. Менә әле 7-нче хастаханәнең зур байлыгы ул аның үзенең бакчасы булу. Чөнки менә монда авыручылар, монда ятучылар, пациентлар рәхәтләнеп чыгып, саф һавада ничектер ял итә алалар. Ул бик файдалы һәм бик кирәкле эш дип аңлыйм мин. Менә әйдәгез әле кирик әле шул бакчаны карап чыгыйк әле. Шуннан да бу бакчада без сөйләшербез ят турында да, гаилә турында да. Рәхмәт. Чөнки эш турында күп сөйләште, хәзер үзебез турында сөйләшергә. Рәхмәт. Тик без менә монда бит иртәнге кайвакыт зарядкага чыгабыз. Аннары 20 октябрь көнендә безнең Осапарус шире буенча без монда җыябыз бөтен күрше иләрдән үзебездә ятучы авыруларны. Һәм менә шушы күл буенда бөтен чараларны үткәреп, алар шул ширләр турында сөйләшеп, алга таба яшәү өметләрен үстерү хакында менә шулай итеп эшлибез. Рәвия, алайда бөтен һәр вакыт сезне эшкә бурасыз сез. Үзегез турында сөйләшик әле. Сез бит бик иҗатка якын кеше, дусларыгыз арасында да иҗатта кайнаган кешеләр, танылган артистлар бар. Ничек туплый алдыгыз андый кешеләрне һәм иҗатка кирип китү уе булмадымы? Ул үзегез җырлыйсыз да. Иҗатка мәхәббәт ул безнең бала чактандыр инде. Чөнки без 5 кыз гаиләдә, әти-әниебез элек-электән спектакльләрдә, мәктәп елларында укытучылар бит инде, алар бик мөхтәрәм кеше булганнар һәм бик талантлы кешеләр булганнар. Әнием Галия Банур рольләрен үти торган бик матур җырчы булган. Һәм без 5 кыз, 5ебез дә бер үк мәктәптә укып, Күкмара районы Березняк авылының 8 еллык мәктәбендә 5ебез дә укый идек. Һәм шул вакытта без 2 өлештән торган зур концертлар куя идек район мәдәният сараенда. Ул вакытта аның
директоры Фуат абый Галимуллин иде. Менә шуннан бирле ул җырга, шигърияткә мәхәббәт калгандыр инде. Аннан соң без әле чын теге татарча сөйләшергә, гаиләдә татар җырларын, татар моңнарын тыңлап үскән кешеләр. Ул вакытта безнең бер генә радио нукта бар иде инде. Һәм ял көнне концерт барган вакытта инде Флора Паслейманова, Әлфия Залова, Фарида Кудашева җырларын җырлап, тыңлап, менә шулай бөтен гаилә белән утыра идек. Шундый гадәт бар иде. Әти, әни, бөтен 5 кыз менә шулай шулкадәр кызыгып тыңлыйдыр инде. Һәм ул да булмады. Безнең шул концертларны Казанга алып барып, Фуат абый, Исмаил ага Шәмсетдинов безне яздырды радиога. Һәм радиодан тапшырып шул концертны. Аннан инде яза башладылар. Әти, әни, безнең танышлары, бергә укыткан укытучылар, сугыш елларында менә әнием белән укыткан әтием инде сугыш ветераны иде бит, сугышта катнашкан 4 ел буена. Менә шулай итеп, безнең менә шул мәхәббәт калгандыр инде дип әйтәм. Һәм менә бу Казан шәһәре ревматология үзәген ачу белән мин аңладым, бер генә дару белән авыруны тернәкләндереп булмый ревматик җирләрдән. Әлбәттә кирәк ниндидер шөгыль. Безнең тора менә тегү машинасы, безнең тора пианино, безнең тора гитара, баян. Кем нәрсәдә уйный ала, кем ничек эшли ала. Без үзебез 8 мартка матур-матур алъяпкычлар тегәбез, бик матур-матур әйберләр чигәбез. Менә шулай итеп, һәм мин аны бик хуплыйм, чөнки ул бармаклар içендә, аннан әзрәк булса да ширдән арынып торырга да ярдәм итә, менә шундый инде. Һәм без беренче елны Ак чәчәкләр дигән җыр һәм бию ансамбль төзедек. Аның яртысы авыллардан тора, яртысы безнең шәфкать туташлары һәм табиблардан. Кая чыгыш ясыйсыз? Без ясадык менә Ак чәчәкләр паркын ачкан вакытта безнең ансамбльне чакырдылар. Аннан соң Казан медицина университетында 60 плюс дигән шундый концерт булды. Без анда 4 җыр башкардык. Рәхәтләнеп торып биеделәр андагы бөтен профессорлар, бөтен катнашучылар. Аннан филармониядә чыгыш ясадык. Азак Сәевның юбилей концертында ул язган җыр белән яшәү пеше 7-дә дигән җыр белән менә бик матур булды. Аннан без уйлап тормыйбыз. Менә безнең киемнәр шунда үзебезнең бүлектә тегелгән киемнәр, концерт күлмәкләре. Әгәр инде 12 күлмәк, безнең анда менә хатын-кызның 12 жилет, 12 калфаклар инде. Әгәр кемдә булса, ул көнне бара алмый икән шәфкать туташларыннан, берәр палатага керәм дә, бүген син безнең белән филармониягә барасың. Шунда ук инде матур алкалар тагылган, иреннәр буялган, чәчләр ясаган, бөтен бүлек инде шул авыруны әзерли, яңа авыру бит инде. Шул авыруны әзерли шушы җырга, моңга, менә теге инде. Вакыт каян алына. Теләгең булса, миңа калса бөтен эшне дә эшләп була. Теләк булсын, менә теге спектакль бара бит инде, пьеса язарга да. Теләгең булса, миңа калса бөтен нәрсәне дә эшләп була. Теләк һәм мәхәббәт тормышка кирәк. Һәр көнгә, менә мин авыруларга да әйтәм, һәр сәгатькә, һәр көнгә Аллага шөкер дип уяныгыз. Шөкер, бүген үз аягым белән тордым, үз кулларым белән тотып чәй эчә алам дип, үз күзләрем белән күрәм дип, менә шулай дибме? Шуңа күрә миңа калса, менә карагыз әле, нинди матур табигать, диме? Бунда бит менә ничек инде монда илһамланмыйсың, ничек монда җырламыйсың да, ничек монда шигырь язмыйсың? Күле буена килсәң иде, уйларымны белсәң иде, ялгыз төне бояк шикәлле юксынамы сине. Менә бит нинди матур, күл буенда бит менә авыруларга да нинди бер рәхәтлек ала. Монда әлбәттә инде шигырьләр дә туа, җырлар да туа, яңа-яңа идеялар да туа. Әле бер шәхси күрешүдә сезгә энекәшегез шалтыратып, үзенең баласы белән бәйле ниндидер киңәшләр дә сорады сәламәтлек буенча. Еш шалтыраталармы сезгә шулай? Рабия апа, нәрсә эшли икән? Луиза, ул бит табиб кешенең ял көне юк. Ял көне дә юк, ял сәгате дә юк. Ул булырга мөмкин сәгать төнге 2дә булырга мөмкин. Минем әле сәгать төнге 2нче яртыда бүлектән бер авыруның хәле авырайып китте дигәч, минем шундый начар гадәтем бар. Дөресен генә әйткәндә, мин үземә ышанам. Мин тизрәк такси чакырып, шушы хастаханәгә юл тоттым да, таксист миннән сорый, кая ашыгасыз төн уртасында 2нче яртыда? Мен әйтәм, тизрәк, энем, җаным, тизрәк, 10 минутта барып җит, бу авыруымның хәле начар дип.
İsaqılı gitti менә шулай. Миннән акча да алмады. Апа җаным, зинахар өчен авыруың исән калсын, синең үзең авыруга әйләнәсең хәзер булай булсаң дип. Син гел шулаймы дип, мин гел шулай. Менә авыруга әйләнмәс өчен каян кыш аласыз? Нинди җирләр сезгә кыш бирә? Ой, андый җирләр күп инде ул. Иң беренче мин кешеләрдән менә шулай рәхәтләнеп, аларның менә шул шатлыкларыннан, сөенечләреннән, аларның менә күзләрендәге нурлардан бәлки сөенеп, шатланып кеше аламдыр име. Икенчедән безнең бит менә шул хастаханәдә эшләүче коллектив. Ул менә искиткеч коллектив. Без 3000-нән артык 4000-гә якын кеше эшлибез шул коллективта. Иртә белән килгән вакытта исәнмесез? Апа исәнмесез? Равигазны исәнмесез? Здравствуйте, Равигазны дип китүләре инде күңелгә рәхәтлек бирә. Аллага шөкер килдем бүген дип. Аннан менә мин килгәч, мин бик иртә киләм эшкә сәгать 7-ләрдән 8 урынына шушы күл тирәсен әйләнеп чыгам. Әйдәгез әйләник бездә. Дигәле сезгә. Шундый матур күлне. Үрдәкләр йөзеп йөриме? Акчарлаклар менә никадәр тавыш. Күлнең үзен диңгез кебек бит. Менә алдагы манзара бу искиткеч нидер сүрәтләр нәрсәне аңлаталар. Бала чак менә мин күрәм. Әйе, бу беләсезме? Моны безнең баш табиб Артур Маркосович Дилән уйлап чыгарды. Хәтерлим менә шундый эпизодны әйтми китә алмыйм. Мин шушы хастаханәдә бик каты ковид белән авырган вакытта минем хәлем үлем белән яшәү арасында иде. Һәм шул вакытта баш табиб менә аны аңлый белергә генә кирәк. Аның шул вакыттагы батырлыгын, үзе киемнәрен киеп керәдер иде, минем янда яртыша сәгать утырып, миңа психологик шундый ярдәм итәдергә. Чөнки менә кыл өстендә иде инде тормышым. Хәзер бер баш табиб үзе һәм миңа әйтә: Равиягазны карагыз әле, тегендәге граффитины карагыз әле. Менә сез әле монда уртасында ди миңа күрсәтә. Аннан әйтә: менә мин агачлар утырттым ди. Ә минем ул хәлләр теге агачлар граффити күрү түгел, мин соңыннан чыктым да бу бөтен граффитины карадым. Монда бала менә карагыз әле, шундый матур дөнья, тормыш. Безнең менә Кукмара районы Березняк авылында менә без шунда үскән бала чак менә уйнап, печән җыеп, сыер савып, көтүләр көтеп менә шулай җиләкләргә барган вакытлар искә төшә менә шуларны караганнан соң. Аннан инде мәхәббәт чырыймы менә укыган чырлар. Мин бит инде 14 яшымда Казан медицина училищесына укырга кирдем. Һәм 4 ел анда укыганнан соң 6 ел ярым шәфкать туташы булып эшләдем, чөнки алга таба тиз генә укырга керү мөмкинлеге булмады. Әтиебез 50 яшында вафат булып кисәк кенә без 5 кыз инде теге югалып калдык дип әйтимме. Инде бөтенебез өчебез Казанда укый идек инде. Ул вакытта 3 кыз инде. Әнибез шул вакытта безнең менә Разия Газизулла кызы инде шундый батыр ханым дип әйтик инде. Безнең йорт куралтыларны сатып, безне укытыр өчен әтиегезнең бөтен хыялы менә сез кеше булсын, сез укысын, үзегезнең теләкләрегезгә ирешегез. Берегез юрист булам дип әйткән идегез, берегез артист булам, берегез табиб, берегез укытучы булам. Әйдәгез әле кызлар дип менә шул йортны бүлмә алып инде. Шунда без укыдык, шунда без үстек, менә яңа квартираларга күчкәнче. Һәм мин 6 ел ярым менә шәфкать туташы булып 15-нче клиник хастаханәдә травматология бүлегендә эшләдем. Ул вакытта инде реанимациялар юк иде әле, бөтен теге киселгән, ярылган ампутациялардан соң бөтенесе бер палаталарда яталар иде. Шул вакытта менә Сара апа Садыкованың оныкчыгы кергәнен хәтерлим инде. Оляның минем палатада иде. 4 ай буена без аңа менә шул аякларын саклап калыр өчен аның аягын кисәргә тиешләр иде инде. Әлфия апа белән автобуска эләккәннәр иде, автобус астына. Шул Сара апаның килгәнен хәтерлим, һәрвакыт калфакларын киеп, Оляны янына инде. Аннан Флора апа Сөләйманованың иптәше менә Асиевның ничек авыр хәлдә кереп, нинди консилиумнар булганы. Менә шуннан да мин көч алганмындыр. Шунда да мин менә җыйганмындыр дип әйтәм үзем өчен. Шулкадәр тәҗрибә, менә аларның менә күреп табибларның ни хәлдә, ничек итеп көрәшкәннәр өчен авыруларның яшәвен, авыруларның гомердән саклап калу өчен.
Ул яшь чагында, бала вакытта күңелләренә салынган, сәхнәгә булган омтылыш, сәнгатьне ярату хисе аның үзе белән булган икән. Һәм тора-бара минем исемне китерде, менә шушы «Ак чәчәкләр кебек» дигән әсәрен язып. Һәм аны язгач та иң әүвәл миңа бирде. Мин әлбәттә бу әсәрне хупладым, һәм режиссер менә Ринат Әюпов аңа жан үрде. 4-нче ел сәхнәдә бу әсәр. Бу бит зур казаныш. Кайбер әсәрләр премьерадан соң 1-2 тапкыр уйнала да төшеп кала. Бу 4-нче ел бара һәм һәр вакыт аншлаг, зал тула. Шуны әйтеп узасым килә, ул башта пьеса рәвешендә эшләнгән әйбер түгел иде. Бу Рауя ханымның көндәлек, табиба көндәлеге иттереп, шундый жанрда эшләнгән, әйтик, аның эчке кичерешләре, көндәлек эше, һәм уларны шундый бик зур, шундый калын дәфтәрләргә җыйган иде. Ләкин ничек кенә укысам да, алардан пьеса, менә шушы көндәлекләрдән пьеса язуына шундый зур мөмкинлек булуын мин аңладым һәм Рауя ханымга тәкъдим иттем. Бу әйберне пьеса дәрәҗәсендә, аны драматургия кануннары белән тигезләп, әлбәттә минем контроль булырга тиеш дип әйттем, чөнки миңа кирәк иде, менә әйтик, аның башлангыч чоры, аннан соң әйтик, урталык һәм финал, ягъни драматургия буенча алганда, менә шуларны күз алдында тотып, Рауя ханым пьеса эшләде. Бу аның өчен әлбәттә икеләтә эше иде. Сез бит инде Әнҗи апа Рауя Газин үзен уйныйсыз сәхнәдә. Ничегрәк соң аның образын булдыру? Катлаулы. Мен Рауя Газин үзе дә катлаулы шәхес бит ул. Шундый көчле ханым, беренчедән әйме, аннан соң шундый көчле җитәкче, шундый көчле табиб һәм һәр вакыт ул безнең белән залда. Менә үзегез күз алдына китерегез, залда синең прототипың утыра, һәм син аны уйнарга тиешсең. Һәм ул залда утырганда ниндидер менә аерым бер шундый рәхәтлек бар. Аны артистлар да без бөтенебез дә әйтәбез, образыма килгәндә, менә ничә ел театрда эшлим инде мин, бу минем иң яратып уйнаган образларымның берсе. Әлеге Ак чәчәкләр спектакленең менә шушы безнең Кариев театр сәхнәсенә килү бу зур байлык. Менә Рауя апа белән танышуыбызга бик тә шатбыз. Ул бик хәвәскәр, шундый бик талантлы, менә инҗе әйтмешли табиб, ул кеше. Һәм дә инде ул сөйләп бирде инде яшь чагында ничек танышканын Әбсәләмов белән. Алар инде квартирага барганнар икән. Үзе шундый булган. Рауя апа үзе бик хәвәскәр булган, шундый кызыксынучан бөтен нәрсәдән. Сәнгатьне ярата торган. Һәм дә инде ул табиб кына түгел, табибта ничектер иҗади авыруларны дәвалый. Иҗат белән дәвалый. Шуңа күрә иҗат эзләп йөргән ул. Шул 99 елны мин ширләп киткәч, мине беркем дә терелтә алмады, диагноз куя алмадылар. Һәм әйттеләр, бер табиб бар. Рауя Газин. Әйдә шуңарга алып барыйк әлсинә дип, мине Рауя Газинга алып бардылар. Һәм ул шундук миңа диагноз куеп, мине терелтте. Дөрес, табибларга җибәрде, дөрес кенә әйткәндә. Менә шуңа күрә менә һәм үзем менә шул ак чәчәкләрне укыганнан соң бит инде без барыбыз да шул Гөлшахидәгә гашыйк булдык заманында дигәндәй. Хәтта мин үзем дә табиб булмакчы идем. Ул кызна бер китап бүләк итте. Әмин битлегендә ак фәрештә ясалган иде. Моннан соң кыз фәрештә булырга хыялланды. Чөнки аның әтисен яраларыннан бар дип тасымлы көчкенә коткара иде. Сез артистлар белән дә, гомумән язучылар белән дә элемтәдә, татар зыялылар белән элемтәдә. Менә бу милли җанлылык ул каян килә? Татарга телебезгә тарту, әдәбиятыбызга тарту. Туган телдә шаулый, туган телдә җырлый чишмә, туган телдә шаулый таллар, туган телдә дәшсәм генә, туган җирем мине аңлар. Менә бу Разил Вәлиевның шигыре
шигырь юллары миңа шуның кадәр ошыйлар, чөнки туганнан бирле без теге үзебезнең телдә бит инде татар телендә, туган телдә, аннан мәктәптә инде туган теленә Тукай теле дип безгә бит инде шигырьләр, җырлар белән. Әле менә монда стендта да карап тора, менә бу Фуат Аби Галимуллин район мәдәният йортының директоры булган вакытта 67нче ел бу. Менә без 5 кыз монда куянды киемнәр табып бит әле менә баяннар уйнатып шулай итеп концертлар куя идек. Әнием бик матур теге татарча белеп инде, татар моңнарын, татар телен яратып шулай итеп һәрвакыт китаплар белән киштеләр тулы иде инде безнең. Ярата идек татар язучыларын да, әсәрләрен һәм шулай татар моңнарын да дип әйтәм инде. Алга таба нинди планнар белән яшис, иҗатта тагын үзегезне күрсәтергә тырышачаксызмы? Миңа калса, сез әле бер әсәр белән генә тукталып кала торган кеше түгел. Рәхмәт бик зур. Без әле менә сеңлем белән, сез бит инде сеңлемне беләсез, Марзия Салахова Мухина. Ул бит инде бик күп җырлар авторы, бик күп шигырьләр китабы, менә яңадан шигырьләр китабын чыгарырга җыенабыз. Аның белән киңәшләшеп, менә әле тагын бер пьеса язылды. Ул ковид чоры турында инде андагы күрсәткән сәламәтлек саклау өлкәсендәге хезмәткәрләрнең батырлыгы турындагы әсәр. Бәлки ул да әле сәхнәләштерер. Шуңа күрә бүгенге көн белән яшибез. Мин һәр кемгә сөенеп, һәр кемгә менә һәр кемне мин бәхет итеп менә Ходай Тәгаләдән биргән бүләк итеп кабул итәм. Менә табиб һөнәрен сайлаганда кеше нәрсә турында уйлансын иде? Кеше иң беренче кешегә мәхәббәт турында, кешене ярату турында. Менә бу Акчәчәкләр кебек спектаклен караганнан соң да әле күп кенә тамашачы нигә табиб булмадым икән дип уйлап куйыр дип уйлыйм мин. Һәм күп кенә менә яшьләр киләләр, мәктәпләр белән киләләр монда бу спектакльне карарга. Алар да үзләренә менә мин үз вакытында Акчәчәкләр романындагы Гөлшәһидә образы аша үземә алдагы хезмәт юлын сайлаган кебек, бу спектакльне карагач та менә яшьләргә ничектер үрнәк булып, яшьләр дә менә шулай кара әле, мин дә менә табиб булыйм әле, нинди матур бу хезмәт икән дип менә шулай итеп барсыннар дип уйлыйм. Яратырга кирәк тормышны, яратырга кирәк халыкны һәм сөенергә кирәк, сөенә белергә кирәк. Менә шул бөтен теләгем шул вакытта табиб булыр дип уйлыйм мин. Мәрхәмәтле булырга кирәк, шәфкатьле булырга кирәк. Менә ул орлыклар инде һәрбер табибның, һәрбер шәфкать туташының канында булырга тиеш дип уйлыйм мин. Һәм барлык кешегә дә бәхет, сәламәтлек теләп калам. Бик зур рәхмәт.